Табигатьтың сихри мәлендә, кояшлы ап-ак карлы көнендә, Күгәрсен районы Морак авылында безнең өчен кадерле улыбыз, кустыбыз, абызыебыз, кайнышыбыз, тормыш иптәшем, атайыбыз, туганыбыз Ринат Ришат улы Алмуратовты 35 яшьлек күркәм юбилей менән кайнар котлайбыз. Иң изге, якты, матур теләкләребезне yetkерәбез дип башлана киләһе музыкаль котлау сәламе. Һәр сак шулай кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләктәрең изге, тур таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бәхетле булһын. Теләктәрдән теләйбез иң изгеһен, бәхеттәрдән теләйбез кояш кебек, мәңге һүнмәй торган нурлыһын. Зур бәхеттәр һиңә юлдаш булһын, тормышыңда шатлык бидәһен, сәламәтлек олы бәхет тидәр, ошо бәхет ташлап китмәһен. Котлау менән атайың, әсәйең, абызый кустыларың, Рөстәм, Азамат, Айбулат, Хылуың Алһыу, еңгәйдәрең Альбина, Ләйсән, кусты хылударың Эльвира, Надыгөл, Азалия, Аскар, тормыш иптәшең Алһыу һәм балаларың Наил, Тимур. Исеңдәме җаным синең белән тәүге кабат очрашулар шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар гомерлеккә бергә кавыштылар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Еллар уза без синең белән, шул күркәм шул гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәткә барча галәм һәр чак шаһитлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә, имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем